Мұңнар үстәген Ойнағыз гармоннар фестивалі бұйылда шәһәр урамларына шықты. 300-ден артық гармоншы 200 фольклор ансамблі үшін бүтін шәһәр әйтерсің бәйрәм сәхнәсенә үрілді бүгін. Камал театры қоршындағы майданнан башланып, Бауман урамында давам еткән 35 жыллық фестивалінің бұйылғы мезгілдерін Ради Ғимаев күзетті. Фестивальны бұйыл шындай көңілі яңалықтан башладылар. 100 бүлек ес арасында мамадышылар да бар. Бұл гармондарына ясады Айрат Қарисы деген кісі, аңа бик зор рахмет. Үзбекстан итиләре менә яңа гармоннарның яхшырак, элекке гармоннарга караганда инде яшалышы бик яхшы. Аның бәсе бит. Аның моңы итальянның икенче бит инде. Ең қызығы әлеге майданда ойын құраллары тұтқан халық саны тамашашыға қарағанда кем дегенде 3 тапқырға көбіректір. Әрбір нұқтада өз күйі, өз мұңы, ләкин әрбірсін бірләштірген бір мұң бар. Аны енді бірінші нотадан танып алырға мүмкін. Мен яратам ауыл күйләрен, урам күйләрен, гармонга кушылып җырлау, ой рәхәт. Халкыбызның моңы, татарыбызның моңы, шунда күренә дәрте, сәнгате бүтән үстә менә шу гармонга корылган. Һәм инде гадәт буенча бу елда Бауман урамы буенча әлеге йөрешне оештырдылар. Бу урыннарда халык белән туктап, интерактив оештырыла, ягъни халык белән бийләр, күңел ачалар. Бирдә инде гармон моңы гына түгел, аякларда тыпырдай. Кәйфләрегез ничек, Нурия апа? Әйбәт. Татарстанның, республикабызның 100 еллыгы, Бөек җиңүнең 75 еллыгы, суверенитетның 30 еллыгы белән. Ради Гыймаев, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.